Тайып, дәвам итәбез. 515 хәдис Ган ибн Умар. Абдуллах ибн Умар хәбәр итә, кала кала Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям, "Иза салла ахадакум фәльялбас thawbayhi." Абдуллах ибн Умар хәбәр итә, Аллаһның илчесе саллаллаху алейхи ва саллям әйткән, әгәр берәрегез намаз укый икән, намаз укый икән, үзенә ике кием кисен. Өстенә ике кием кисен. Фәинналлаһ ахакку мин мән тәзәйяну ләһу. Чынлыкта Аллаһ аның өчен бизәнергә хаклырак. Чынлыкта Аллаһ аның өчен бизәнергә хаклырак. Э, бу хәдистә беренче әйтелә, намаз укырга җыенса, үзенә ике кием кисен дип. Ике кием, ягъни элек э, элеккеге вакытта кешеләр, э, менә без бүген ничек хаҗга киенәбезме, изар һәм рида һәм изар. Шундый шундый кием киенеп йөри торганнар, ягъни аскы яктан үзләрен каплый торганнар һәм өске яктан үзләрен каплый торганнар. Я инде бер кием генә, ягъни бер кием белән тәннәрен каплый торган булганнар. Э, бу хәдиснең мәгънәсе ике кием кисен, ягъни матур иттереп киенсен. Матур иттереп киенсен, я инде үзенең матур киемнәрен кисен. Чөнки Аллаһ, Аллаһ аның өчен бизәнергә хаклырак. Аллаһ аның өчен бизәнергә хаклырак. Һәм инде шуңа күрә мисал китерәбез. Әгәр бүгенге көндә берәребезгә әйтсәләр, менә сиңа, менә сиңа хәзер ярты сәгатьтән дәүләтнең башлыгы, ягъни президент киләчәк, синең белән сөйләшергә дип әйтәчәкләр. Синең белән сөйләшергә. Һәм син аннан үзеңнең хаҗәтләреңне сорый аласың, үзеңә теләгән нәрсәңне сорый аласың, һәм ул сиңа иншаллаһ э, булышырга тырышачак дип әйтәчәкләр. Кеше шушы хәтта шушы президент белән очрашырга ничек җыеначак? Үзенең әлбәттә үзенең иң матур киемнәрен киенәчәк. Әле киенгәнче чистарыначак, юыначак, тешләрен чистартачак, шулаймы? Ә Аллаһ. Аллаһ субхана тәгалә барлык кешеләрнең патшасы. Барлык президентларның, хакимнәрнең патшасы, бөтен галәмнәрнең Раббысы. Аллаһ субхана тәгалә барлык кешеләрдән, шулай ук барлык президентлардан хаклырак аның өчен матур киенергә. Шуңа күрә кеше бүгенге көндә кызганычка каршы э, нинди эш киеме белән йөри, шулай торып намазга баса. Бигрәк тә хатын-кызлар, ул өендә мәсәлән, э, үзенең шул киемнәре белән йөри, шул халатлар белән һәм шул халатлар белән бәлки намазга баскан. Ягъни ир кеше э, эш, эш, э, берәр инде эш башкара, намаз вакыты җитте, шул шул ук киемнәре белән намаз укый башлый. Хәтта мәчеткә шушы эш киемнәре белән керүче кешеләр бар. Ничек инде син бит Аллаһ каршына бастың. Аллаһ белән сөйләшәсең. Аллаһ Субхану тәгалә синең догаларыңа җавап бирә шушы намазда. Аллаһ Субхану тәгалә барлык галәмнәрнең Раббысы. Шуңа күрә Аллаһ янына басканда, намазга басканда ул бит Аллаһ белән сөйләшү. Шуңа күрә э, үзеңнең иң матур киемнәреңне кияргә кирәк, чистанырга кирәк, тешләреңне чистартырга кирәк, сивак кулланырга кирәк. Без сивак турында хәдисләр алдык. Һәм хәтта без менә хәтерлисезме хәдис алдык. Кеше намаз укыганда, намазда кеше Коръән укыганда аның авызына фәрештә авызын терәп куя. Кешенең намаз укучы, намазда Коръән укучы кешенең авызына фәрештә авызын терәп куя. Әгәр синең шул ук тешләрең чистартылмаган булса, э, фәрештә синең авызыңа үзенең авызын тели микән? Тери микән? Шуңа күрә бу хәдиснең мәгънәсе Аллаһ субхана тәгалә аңа бизәнү өчен, аның өчен матур киемнәр кию өчен хаклырак. Аллаһу алям.